Исәмісіз эфирда Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы безнең бүген барлык тапшыруларыбыз Россия президентын сайлауның 3нче көненә багышлана. Студияда Фәнис Камал хәзер алдагы ярты сәгатьтә булачак материалларны тәкъдим итәрбез. Киләчәкне сайлыйбыз. Күңел атмосферамында кыруга бик мотор җырлар, җырлап торалар, безне каршы алдылар, бик мотор иттереп. Россия президенты өчен Татарстанда тавыш бирү турында безнең иҗат төркеме күзәтүендә. Сайлау көнендә Мамадышта яңа чаңгы шуу комплексы ачылды. Сайлау участогына килдек һәм үзебезнең тавышыбызны бирдек. Хәзер сөйнеп тауга барабыз. Яңа трассаны Рүзәл Шарипов та сынап карады. 30-дан артык күп балалы гаилә, дистәләгән белгечләр һәм кызыклы сюжетлар. Эшкә дә, кибеткә дә, каягына барсак та без бергә. Бүген ТНВ каналында узган гаилә белән сайлыйбыз телемарафонының үзенчәлекләре Шулпан Касыймова күзәтүендә. Татарстанда зурлап май чабу бәйрәмен уздырдылар. Кышны озату һәм язны каршылау бәйрәменнән Инзилә Хөсәйнова. Татарстан сайлаучыларының 77,6% тавыш биргән көндезге 3тә игълан ителгән рәсми мәгълүмат шундый сайлауда барыннан да бигрәк республика районнарында актив катнашалар. Опас, Балтай, Чәтнә, Чирмешәндә тавыш бирү аеруча оешкан төстә үтә. Инде көндез әлеге районнарда яшәүчеләрнең 90%-ка якыны Россия президентын сайларга барган иде. Илдә бу сәгатькә тавыш бирүчеләр 72,14%-ны тәшкил итә. Ерак көнчыгышта сайлау тәмамланды. Безнең республикада сайлау участоклары ябылырга сәгать ярым вакыт калып бара. Әлегә алар барысы да 2722-се ачык. 3нче көн рәттән һәммәсенә халык агылды. Комиссия рәисләре сайлаучыларның беренче 2 көндә күпләп килүен билгеләп үтә. Бүген ял көне булгач, халык төшкә таба активлашты. Гаилә белән, балалар белән килүчеләр берме-бер арткан. Алар быелгы сайлауның шигарын үз итә. Участокларда гимн яңгырый, ансамбльләр чыгыш ясый, ярминкә гөрли. Барысы хакында тулырак Гөлнас Сәфетдинова. Казанның 149-нчы сайлау участогы ул кызлар гимназиясендә урнашкан. Монда 1200 кеше сайлаячак. Шуларның яртысы узган көннәрдә тавыш биргән инде. Бу татар телендә белем бирүче гимназия, монда кызлар гына укый. Сайлау комиссиясе әгъзаларының да күбесе хатын-кызлар. Нибары 2 ир-егет бар. Авыр да, кыен да түгел, хатын-кызлар белән эшләргә. Мин әле әүвәл генә эшлим бу комиссиядә. Беренче елым гына. Шуңа күрә алар миңа булышалар, берәрсе аңлаталар. Бик җиңел, күңелле. Бүген 3нче эш көннәре җомга, шимбә халык бик күп булган. Яшьләр гаиләләре белән килүчеләр аеруча күп иде диләр. Бүген дә сабыйлары белән бергә сайлыйлар. Матур иттереп, менә шулай бергә җырга насыйп итсен. Тавышларында бергә бирдек инде. Исаковларда уллары Әмир, кызлары Исмир белән бергә тавыш бирә. Сайлауга да, беләзек белән концертка да бергә барачаклар. Һәр выборга киләбез бергә. Яшәп шулай килдек. 15-16 числоларда 2 көндә бик актив йөрделәр сайлаучылар. 52% булды. Өлкәнрәкләрдә, яшьләрдә бик актив йөрделәр. Яшьләрдә беренче көнне яшьләр күбрәк иде. Иләргә дә чыгып сайлаталар. Алар сәламәтлекләре буенча килә алмадылар. Хәзер шул өйләрне йөреп чыгарга барабыз. Республика җитәкчелеге сайлауның беренче 2 көнендә сайлады. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан рәисе хакимияте башлыгы Әсгать Сәфаров һәм башка рәсми затлар тавыш бирде. Бүген иртән Татарстан фәннәр академиясе президенты Рифкат Миңнеханов хатыны Рәисә ханым белән тавыш бирергә килде. Миңнехановлар да һәр сайлауга гаилә белән йөрү традицияга кергән. Бергә йөрибез. Безнең балалар зур инде, аныклар бар. Шуның өчен аерым бездән торалар. Әлбәттә инде һәрберсе сайлый. Шуның өчен монда инде теге безнең тавыш бирүчеләр күбәя. Ватанны саклаучылар фондының Татарстандагы җитәкчесе Гүзәл Удачина бүген 455-нче участокта сайлады. Аның әйтүенчә, үзе балачактан әти-әнисе белән сайлауларга йөргән, хәзер дә бу традицияга тугры кала. Вместе с мамой, с папой, с братишкой, с младшим мы идем в ту же школу, где мы учимся каждый день, который... Балачакта әти-әни мин укыган мәктәптә тавыш бирә иде, соңыннан бюллетенне тартмага үзем сала идем. Анда музыка уйнап тора, ярминкәләр эшли, мөхите үк рәхәт. Хәзер шушы үрнәктә үз балаларымны да тәрбиялим. Сайлауларга бергә йөрибез. Они нам давали свой заветный бюллетень, который мы сами своей рукой клали в соответствующую урну.
участокка килүчеләрне гармун уйнатып каршы алалар, ярминкәдә тәмтымнар, көнкүреш кирәк-яраклары тәкъдим итәләр, балаларның да күңелен күрәләр. Күңел атмосферамында керүгә үк бик матур җырлар җырлап торалар, безне каршы алдылар, бик матур иттереп. Махсус хәрби операциядә катнашучылар да тавыш бирә. Хәзерге вакытта ялда тернәкләне узучы хәрбиләр сайлый. Это всегда праздник был. Сайлауга килү һәр вакыт бәйрәм иде. Әтием дә офицер, алар белән бергә бара идем. Үзем хәрби булгач та сайлауда даими катнаштым. Үз позициямны белдерү кирәк дип саныйм. Татарстанда 3 көн дәвамында 3000-гә якын сайлау участогы эшләде. Тавыш бирергә өлгермәүчеләрнең әле вакыты бар. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Шетел күзәтүчеләрен Татарстанда Россия президентын сайлауның бәйрәмчә үтүе һәм тавыш бирергә балалары белән килүче гаиләләрнең күп булуы гаҗәпләндергән. Бу хакта алар Әлмәттә сөйләде. Нефтьчеләр шәһәренә республикада эшли торган халыкара күзәтүчеләр компаниясеннән 9 кеше барды. Алар Испания, Индонезия, Танзания, Бангладеш, Гватемала һәм Доминикана республикасыннан. Сәясәтче, галим, журналист һәм җәмәгать эшлеклеләреннән торган төркем бүген адымнар күп телләрдә белем бирү мәктәбенә туктала. Бирдә оештырылган сайлау участогындагы эш барышын күзәткәнче май чабы бәйрәмен карадылар, аның программасында катнаштылар. Президент өчен тавыш бирү кампаниясе быел Татарстанда гаилә белән сайлыйбыз шигары белән оештырылды. Казанда яшәүче Усмановлар да участокка бергәләп килде. Аларның 4 балалары бар. Кызлары акробатика, биатлон белән шөгыльләнә, уллары исә робот техникасы белән мауга. Әтиәниләре аларга дини һәм дөньяви тәрбия бирә. Өйдә дә, спортта да, иҗатта да бергә алар, сайлауга да гаиләләре белән бара Усмановлар. Көне дә бәйрәмчә, җылы һәм кояшлы. Миләүшә белән иреп 3 кыз һәм 1 ул тәрбияли. Сабыйлары дини, шулай ук дөньяви белем алып үсә. Җәмәгать эшләрендә актив катнашу балаларның киләчәге өчен мөһим ди әтиәниләре. Гаилә безнең ул киләчәгебез һәм алар күреп үсергә тиешләр. Шушы сайлауларда катнашу ул димәк мөһим булганын һәм алар да тавыш бирә алганын аңларга тиешләр киләчәктә. Күп балалы гаиләләр илнең нигезе, алар ныклы, бердәм, тату булганда гына ил киләчәге ышанычлы ди Усмановлар. Шуңа сайлау участогына да барысы бергә килделәр. Әтиәнисенең тавыш биргәнен балалары көтеп торды. Бюллетеннәрне тартмага бергә салдылар. Без балаларны бөтен кружокларга, түгәрәкләргә йөртәбез. Алар киләчәктә безнең дәүләтнең терәге булсыннар. Албардай кешеләр булсыннар дип. Балаларның кешесенә 3, зурысына 11 яшь, кызлары бию, акробатика, биатлон белән шөгыльләнә. Уллары йөзү, шахмат белән мауга. Здесь на 6-й, а здесь на 1-м. Уллары Хәлил хәзер популяр тармак цифрлы технологияләрне дә өйрәнә, роботлар ясый. IT юнәлеш киләчәк һөнәре. Шуңа шушы түгәрәккә бирдек ди әтиәнисе. Ирек Усманов Башкаланың Казан Нуры мәчетендә имам, хатыны Хуҗабикә. Ул балаларны төрле түгәрәкләргә йөртү өчен җаваплы булса, мин күбрәк ислам дине кануннары белән таныштырам ди әтиләре. Балалары ураза да тотам. Иң балаларга зур бүләк калдырырга мөмкинлек булса кешенең, ул дини тәрбия биреп калдыру. Коръән укый беләләр, дуалар беләләр, өйрәнәләр. Һәм әлбәттә инде дөньядан да калмыйлар, социаль шелтерләрдә дә бар, апаралар үзләренең блогларын. Гаиләләрендәге матур гадәтләрнең тагын берсе бергәләп ялга барып кайту. Әнә шулай үзләренә генә хас гадәтләрне, йолаларны саклап, гаилә кыйммәтләренә тугры булып яши Усмановлар. Инзилә Хусаинова, Рамзил Гарипов, Александр Лобанов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Бүген безнең каналда көн дәвамында турыдан-туры эфирда гаилә белән сайлыйбыз дип аталган 12 сәгатьлек телевизион марафон үтә. Татарстанда 50 меңнән артык күп балалы гаилә бар. Алар үз традицияләрен булдыра, гаилә тарихын яза. Бүген 31 безнең студиягә килде. Шул рәвешле марафон сайлау көненең күркәм бер проектына әверелә. Аны ТНВның социаль шелтәрләре аша гына бу сәгатьтә инде 73 меңнән артык кеше караган. Тулырак Чулпан Касимова. Хәерле иртә, бүген безнең зур һәм бердәм ТНВ гаиләсе. ТНВ каналында гаилә марафоны сайлау участоклары белән бергә ачылды. Алып баручылар тамашачыларны турыдан-туры эфирда сәламли. Иң беренче булып студияга республиканың танылган гаиләләренең берсе Шәмсуаровлар чакырылган. Икесе дә Камал театрында эшлиләр, 3 бала үстерәләр. Гел бергә йөрибез. Эшкә дә, кибеткә дә, каягына барсак та без бергә, чөнки балалар гел безнең белән ияләшеп, без каягына барсак та, менә улым Әсфәндияр да әти син кая барасың дип кенә тора. Шуңа күрә инде без кая барсак та, мин синең белән
Берсе барса, икенчесе дә шулай. Безнең девиз бердәмлектә көч. Питрәш районыннан Миңнур белән Ольга Шәмсетдиновлар мәдәният йортында эшли. Шәһәрдә калу мөмкинлеге булса да, алар авылны сайлаган пар нарасыйларына кичкенәдән сәнгатьне яратырга өйрәтәләр. Без яратабыз үзебезнең татар театрларына йөргән, драма театрларына, Казанның сезонга ким дигәндә 4 тапкыр һәрберсенә йөреп чыга тырышабыз инде. Безнең республикада күп балалы булу күркәм күренеш. Күп бала үстерүчеләр исемлегендә Роман Шайхетдинов, Марат Җаббаров, Марат Айзатуллин, Айрат Хайруллиннар бар. Студияга Татарстанның баш санитар табибы Марина Потяшина гаиләсе белән килгән иде. Алар да 3 бала үстерә. Семья — это важный человек, то есть люди, которые ты любишь, и они всегда о тебе заботятся. И это мама, папа, сестра и брат. Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская оныгы Булат белән килде. Алар ялларын балалар һәм оныклар белән уздыра икән. Главное, что минем гаиләдә яратырга кирәк, агнатырга кирәк, белергә кирәк, кем ничек нәрсә белән шөгыльләнәләр. Татарстанның иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиеваның ире танылган журналист Римзил Вәлиев белән бергә тормыш итә башлауларына 46 ел. Бүген алар тамашачыларыбызга гаилә традицияләре турында сөйләде. Римзил ул 7 балалы гаиләдә тәрбияләгән. Мин 3 сеңел булып үстек без өйдә, шуның өчен безнең әле бик күп туганнарыбыз, бер туганнарыбыз җыелган чакта да без 100 кеше җыеладыр, менә бабайлар исән булган чакта. Марафонга никахларын бүген теркәгән парда чакырулы. Байлар сабасыннан Зиннатуллиннар гаиләсе иртәнге 8дә районда өйләнешә. Тавыш бирә дә Казанга килеп марафонда катнаша. Озак уйлап йөргәннән соң кайсы көн язышык дип инде район ЗАГС идарәсенең сайтында сез үзегезнең язышу көнен, сайлау көнне терки аласыз дигән мәгълүматны күргәч, тәкъдим иткәч, без 2дә уйламыйча Дәүләт хезмәт порталында үзебезнең гаризабызны калдырдык. Һәм инде ЗАГС идарәсе җитәкчесе аны кабул итеп, безне бүген чакырып, менә бүген шундый матур гаилә туды. Газизовлар гаиләсе туры эфирда туасы 2нче балаларның малаймы, кызмы икәнен белде. 3, 2, 1. Розовенькая это значит что? Розовенькая значит девочка. Менә безгә килгән семьяларның алар бер үзенчәлекләре бар. Алар барысы да бу дәүләттә, бу республикада үзләрен балаларын үстереп, тормышны кырып, киләчәктә яшәргә өметлиләр һәм киләчәктә үзенең тормышларын шунда күрәләр. Берничә буын белән килеп, монда үзебез күреп торабыз шундый матур, гүзәл семьялар, гаиләләр бер-берсе белән аралашып, бәйрәм итеп, киләчәктә дә менә шулай традиция кирип китсә, шулай гаилә белән барырга. Гаилә марафонының көтеп алган мизгеле Лада Веста машинасын оныткан гаиләләр белән таныштыру. Актаныш районыннан Гардисламовлар белән Лаиштан Хөснетдиновлар килде. Конкурс башланганнан алып татарстанлылар интернет челтәренә 63 меңнән артык фотосурәт урнаштырган. Берәкемдер диде үз бетендә бүләк чыккач. Менә хәзер шандык инде. Гади семьяга шундый бүләк булгач. Гади кичкенә бер авыл семьясына biz инде дөрестлек бар икән. Марафонда Болгар радиосы хезмәткәрләре турыдан-туры эфирга кушылды. Радио студиясенә эстрада йолдызлары гаиләләр белән чакырылган. Алар үз традицияләре белән таныштырып, тамашачылар һәм тыңлаучыларга җырлы сәлам юллады. Гаиләләр яшәсен, тик күзләр тимәсен, иң якын кешеләр яратып белерсен. Шулпан Касыймова, Булат Абделманов, Роман Безменов, Яңа гасыр каналы. Сайлау көннәре Мамадыш районында 2 истәлекле булды. Монда өр-яңа чаңгы шоу комплексын кулланылышка тапшырдылар. Элек куе агачлык булган урында хәзер экстремаль спорт яратучылар өчен 3 трасса бар. Яңа объектны федераль программа нигезендә төзегәннәр. Сайлауны бәйрәмгә әйләндергән вакыйга турында Рүзәл Шәрипов. Захаровлар гаиләсе сайлауга да чаңгы белән килә. Өйләнешкәннәренә 11 ел мәктәптә бергә укыганнар. Шул вакыттан бирле аларны спортка мәхәббәт тәберләштерә. Хәзер 2 кыз үстерәләр. Тавыш бирү безнең балаларның да киләчәген хәл итә торган чара диләр. Иртүк торып, без сайлау участогына килдек һәм үзебезнең тавышыбызны бирдек. Хәзер сөйнеп тауга барабыз. Элек Кукмара һәм Заянск якларына барып шуайдык. Юлда бик күп вакыт үтә иде һәм ардыра иде. Хәзер автобуска утырып
5 минутта барып җитәбез. Павел Пестерев та сноубордын үзе белән алган участоктан туп-туры яңа трассага юл тотачак. Население должно в 100% явке. Сайлауда барысы да катнашырга тиеш дип уйлыйм. Бу һәркемнең бурычы. Үз тавышыңны бирергә кирәк. И услышано, как говорится. Яңа чаңгы шоу комплексы ачылышы сайлау көненә туры килде. Мамадышта спорт белән мавыгучы яшьләр дә, гаиләләр дә күп. Бу үзәк якын тирә районнар эчендә көтеп алынган бүләк. Монда спортның яңа төре белән хәзер теләгән һәр кеше шөгыльләнә ала. Бу хакта ачылыш тантанасында Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та искәртте. Халкыбыз бу сайлауларга да һәм үзенең тормыш халәтен яхшырту мәсьәләсенә дә безнең бик игътибарлы. Чаңгы шоу таудан ул бигрәктән дә аңа бик кыюлар, тәвәккәлләр безгә менә шундый көчле булырга кирәк. Шуңа күрә бу ике матур вакыйга безнең киләчәгебез дигән сүз. Семья елы дип әйтәм. Бу семьялар өчен бик әйбәт менә бу точка булачак, точка притяжения дип әйтер идем. Ничен дигәндә, менә бу елларның шуның үстенә быел зиплайн төзибез. Менә зиплайн инде ул безнең 420 метрлы була. Аннан соң инде тюбинг трасса 200 метрлы төзибез тоже быел. Тоже подъемник белән. Бу урында эшләр 2 ел элек башланган. Хәзер монда чаңгы да шуу өчен 3 трасса бар. Озынлыклары 500 метрдан алып 800 метрга кадәр җитә. Мамадышка һәр вакытта киләсе килә. Үзе белән тарта, чөнки аларда үзгәреш, яңалык кертәләр. Кайсы төбәктә алмасаң да шу хәтле рәхәтне җанга биреп Мамадыш булдыра бит дип килә күрәсең. Яңа спорт объекты ачылышына килеп тә аны сынап карамыйча булдыра алмадык. Без дә сноубордка бастык. Тавы биек, тикә, шуңа күрә бераз куркыта да, әмма алган хис кичерешләрне сүз белән генә аңлатып бетерә торган түгел. Таудан шоу комплексы Ныкрат елгасының сул як ярында урнашкан, бирегә ел әйләнәсе килеп булачак. Якын арада монда кунакханә, ял итү урыннары төзергә ниятлиләр. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Сайлауның 3-нче көнендә республика районнарында бик актив Бөек Ватан сугышы ветераннары да бүген туган көнен билгеләп үтүчеләр дә, Рубин туйларын үткәрүчеләр дә сайларга килә. Оның хыялы алдагы сайлауларда да тавыш бирүдә катнашу. Нурлат районы Чулпан авылында яшәүче 99 яшьлек Бөек Ватан сугышы ветераны Кайым Сәмигуллин гражданлык позициясын белдергә үзе килде. Ул авылның иң өлкән кешесе, бердән-бер Бөек Ватан сугышы ветераны. Тавыш биргәннән соң аңа бүләк тапшырдылар. Кайым Сәмигуллин үзенең беренче сайлаулары турында истәлекләре белән уртаклашты. Беренче сайлаулар сугыштан соң 45 елда булды, 46 мен беренче сайлау булды. Ул вакытта мен сельсоветта секретарь булып эшләйм. Сайлауларның эше күп булды. Әбиләрне, бабайларны атлар белән ташыйдык. Нурлат районыннан Насибуллиннар гаиләсе өчен сайлау тарихи вакыйга. Бу көннәрдә аларның йортларында Россия һәм Татарстан әләннәре җилферди. Гаиләнең үзләренең музейлары да бар. Анда 1000гә якын экспонат тәкъдим ителгән. Сайлауларга беренчеләрдән булып тавыш бирдек. Ил өчен, тарих өчен үткәннәр барсы да тарихта кала бара. Менә безнең музеебызда да шундый халкыбыз өчен күрсәтелгән бит инде менә монда әйберләребез киләчәк буын өчен калдырасыбыз килә. Муслим районының Яңавылсы авылы мәдәният йортында урнашкан сайлау участогына бүген Усыкай буйлары халык фольклор ансамбле коллективлары белән тавыш бирергә килде. Алар ишектән үк Крәшин җырын башкарып керә. Бу ансамбльнең инде 40 елдан артык тарихы бар, чыгышларын республика буенча да һәр вакыт көтеп алалар. Ансамбльгә йөрүчеләр майча бу бәйрәм уңаеннан сайлау комиссиясын коймак белән дә сыйлады. Күңелебез яшенде, чабышка ат кебек киләбез дә җитәбез, алҗап кайтабыз да икенче көнне онытыла ул. Рәхәтләнеп йөрибез. Үзебезнең мәдәният йортында урнашкан безнең сайлау участогы шушы уңайдан фольклор коллективыбыз белән шушылай матур иттереп, коймакларыбызны пешереп, бүген майча бәйрәме дә бит әле кышны озатабыз. Коймаклар пешереп, матур җырлар җырлап, менә шулай бергәләп сайлауга да килергә уйладык. Буаның яшьләр паркында майчабу бәйрәмен билгеләп үттеләр. Спектакль, җырлар, шаян сүзләр белән бергә күңелле чара узганда. Актив ял яратучылар өчен спорт ярышлары оештырыла, аттракционнар эшли, шулай коймак пешерү буенча осталык дәресләре уздырыла. Тәмле коймак ашап кайнар чәй эчкәннән соң бәйрәм кунаклары сайлау участокларына ашыкты.
Биектау районы тимер юл станциясында президент сайлауларының соңгы көне май чабу бәйрәме белән истә калыр. Узган 2 көндә районда халыкның 60% тавыш биргән. Бүген дә активлык күзәтелә һәм сайлаучылар бүгенге бәйрәмдә дә катнашабыз дип килгәннәр. Иртәнге сәгать 8-дән үк мәйданда авыл хуҗалыгы ярминкәсе башланды. Җитештерүчеләр биектаулыларга сөт, ит продукциясе, бал тәкъдим иттеләр. Коймак пешерделәр, татлы ризыклар белән сыйланалар. Шул рәвешле һәркем аяз көне язны каршы алды. Мөслим буа Нурлат Биектау телевидениеләре белән берлектә Гөлназ Гыятова, Яңа Гасыр каналы. Тавыш бирәсең, беләзек аласың һәм бәйрәм чараларында катнашасың. Бүген күпләр шулай итте дә. Казанның Акбарс арена мәйданында май чабу бәйрәме гөрләде. Халык анда ял итәргә җыела. Кунаклар арасында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бар иде. Ул хәтта ярышларда катнашты. Башкала халкының язны каршы алуы Инзилә Хөсәйнова репортажында. Дәртле җырлар, күмәк биюләр, милли уеннар Башкалада май чабу бәйрәмен шулай зурлап билгеләп үтәләр. Башкала халкы, килгән кунаклар Акбарс арена каршындагы мәйданда меңләгән кеше язны каршылый. Озакка сузылган карлы буранлы кыштан соң бу бәйрәм аеруча сагындырган диләр. Сайлаудан соң күпләр гаиләләре белән бергә бәйрәм тамашасын күзәтә. Салкын кышлардан соң сагындырып, менә яз килде, яз бәйрәмен каршы алабыз. Бик күңелле бәйрәм. Башта сайлауга барып килдек, хәзер менә монда бәйрәмгә килдек. Коймак ашадык. Оныклар белән килдек. Төрле уеннарда уйнадылар, призлар оттылар. Бик ошады. Тәйкмәкләр ашадык, коймаклар ашадык. Күңелләре бик булды инде. Бәйрәмгә Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин хатыны белән килде. Бәйрәм кунаклары белән бергәләп ул утын да кисте, төрле ярышларны да карады. Халык белән аралашып, фикерләрне уртаклашып, менә шушындый олы бәйрәм, Масленица дигән бәйрәмгә бүген бик күп милләтле республика халкы җыелган. Бәйрәмнең иң көтеп алынган һәм иң тәмле өлеше ул әлбәттә коймак һәм беленнәр белән сыйлану. Монда аларны ничек кенә әзерләмиләр, бәйрәм коймагы аеруча тәмле була дип пешекчеләр. Аның өчен ниндидер махсус рецепт та кирәк түгел. Иң мөһиме күңел җылысын салу. Коймак ашадык, бәйрәм әйбәт. Кояш чыкты, Масленица белән яз килде, бездә кәеф әйбәт. Блинчики, они как солнышки. Блиннер алар кояшны хәтерләтә, камырын ясавы да бик җиңел. Иң мөһиме юка итеп пешерергә. Без халыкны сыйлау өчен 1000-дән артык менә шундый зур коймак әзерләдек. Май чабу бәйрәме кышның китүен, язга юл бирүен аңлата. Шуңа күрә аны гадәттәгечә киң колач белән каршыладылар. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бу минутларда Казанның Акбарс арена стадионы янында гаилә фестивале узагында сайлау беләзеге булган һәркем керә ала. Бүген сәхнәдә Россия һәм Татарстанның иң танылган җырчылары һәм иҗат төркемнәре чыгыш ясый. Фестивальнең күркәм мизгелләре Рүзәл Шәрипов материалында. Гаилә белән сайлыйбыз, аннары гаилә белән фестивальгә юл тотабыз. Бүген Акбарс арена каршындагы стадион бөтен республикадан шундый бердәм меңләгән гаиләне үзенә җыйды. Сәгать 12-дә стадион янында халык инде мәш килә иде. Гаилә фестивале булгач, бирдә улысы, кечесе өчен дә күңел ачу мәйданнары эшлим. Аларны монда рәсем ясау остаханәсе, спорт узышлары да берләштерде. Ат ясадык, тагын менә битенә мотор итеп кояш ясаттык. Кояш бит инде ул яз, яңарышлар белән бәйле. Шуңа бик күңелле бәйрәме дә туры килеп тора. Без сайлауга да бергә бардык семья белән, монда килгән җыйдык бергә. Азау җыйдым, матрешка ясадым, менә бик ошады. Исәннәрмесез, саулармысыз, Казан! Елдагыча фестиваль зур концерт белән дәвам итте. Беренчеләрдән булып сәхнәгә Анастасия Макарова чыкты. Ул чыгышы белән Татарстанга дан җырлады. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова мәхәббәт турында җыр сузды. Ул үзе дә күп балалы әни, 4 бала тәрбиялиләр. Балалар белән өйдә җыелышы, бергә булудан да зур бәхет юк икән. Без инде бергә җыелышсак, менә син әйтмешсең, безнең традиция ул без бергә ашарга пешерергә яратабыз. Әйтик, анда яки пилмән ясарга, манты ясарга яратабыз инде. Фирдус Тимаев сәхнәгә чыгарылдığından гына улы район белән сайлауга барган. Бүген илебездә зур бәйрәм. Мин бүген зур улым белән, район улым белән сайлауга бардым. Шундай ничектер
киләчәк безнең илебез өчен тавыш бирдек. Вообще я патриотка по жизни. Үземнең илем белән мин горурланам. Все очень здорово. Организация тут вообще высший уровень монда. Татар эстрадасы артистлары белән бүген монда танылган рус артистлар да чыгыш ясый. Ваня Дмитриенко, Кармен, Иванушки Интернешнл төркемнәре, сәхнәдә гаиләләре турында сөйләүчеләр дә булды. Казанда туып үскән Хабиб татарстанлыларны хәтта татарча сәламләде. Исәнмесез, кадерле дуслар! Казань, как я ждал нашей встречи. Надеюсь, вы меня тоже ждали? Татарстанлылар өчен 6 сәгатьлек программа әзерләнгән. Иртәгә Крымның Россия составына кушылуына 10 ел була. Концертның 2 сәгате шул вакыйгага багышланган. Шул уңайдан бүген Волга төркеме Татарстанның дәүләт камера хоры ватанпәрвәрлек турында җырлар башкара. Концертта Салават Фәтхетдинов турецкий хоры чыгышлары көтелә. Гаилә белән сайлыйбыз шигәре белән узган сайлау көне шулай тәмамланачак. Рүзәл Шарипов, Лейсан Сәитова, Яңа гасыр каналы. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бүгенге үз эшен тәмамлый. Новости Татарстанны тапшыруы әле кичке 8 яртыда һәм төнге 10да булачак. Безнең каналдан аерылмагыз. Сайлау участоклары ябылырга исә инде 1 сәгать вакыт калды. Кемнәр тавыш биргәле өлгермәде, соңга калмагыз.